Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah biz indi mında jıyıldık Allah Teala'nı biyiklerge, Allah Teala'nı maqtarga. No birinci aytası kile toşto biz Allah Teala'ga ышанырга тиеш дәлил белән. Теге сукыр ярып кына түгел, дәлил белән дәлилләргә таяну. Birinci дәлил булып тора, ул инде әлбәттә Коръән, Allah Teala'ның сүзләре. Andары безнең дәлил булып тора, безнең акылыбыз инде. Ягъни үзебезнең акылыбыз белән уйласак, үзеннән үзе дөнья баракка килә алмый, аның хуҗасы бар. Ягъни бу мәчетне кемдер салган, үзеннән үзе бу мәчет баракка килә алмый. Стәнне кемдер ясаган, изәнне кемдер салган, любой нәрсәгә кайтсак, кемдер аны ясаган. Үзеннән үзе йортта баракка килә алмый, үзеннән үзе мәчеттә баракка килә алмый. Машинада любой бер инде. Әншик без әйтә алабыз, кешенең тәне шундый теге матур кыяфәттә баракка килгән, безнең кыяфәтебез инде. Үзеннән үзе шушы үзебезнең тәнебез ничек баракка килә ала. Ничек без шуны алабыз, что аның хуҗасы юк. Әлбәттә, безнең тәнебезнең хуҗабыз бар, ул Аллаһ. Кояшның хуҗасы бар, ул Аллаһ, айның хуҗасы бар, ул Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Шунысы әйтәсе килә, менә табигать киләнгән, үзеннән үзе йөрми, аның хуҗасы бар, аны киләтә торган хуҗа бар. Менә без карасак кояшка, кояш инде ул, аның үзенең расписаниесе бар. Менә шуңар карап, намаз расписаниесен төзиләр. Ягъни самолетның да расписаниесе бар, автобусның да куйган расписаниесе, поездның да бар. Поездның расписаниесе кай вакытны соңга калырга мөмкин, автобусның да шулай ук. Аллаһ Тәгалә куйган кояшның расписаниесе бер качанда иртәрәк тә чыкмый, бер качанда соңарак та батмый. Менә без Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, акыл белән уйлагыз, менә бу турында ди. Кем шушы кояшка расписаниесен куйган, кем шушы айга үзенең расписаниесен куйган? Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Аннары Аллаһ Тәгалә турында сүз барганда, Аллаһ Тәгалә үзе турында әйтә: "Әгъуду биллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элхамдүлиллаһи раббил аламин." Bütün мактау Аллаһ Тәгаләгә, галәмнәрнең Раббысына. Шушы Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, что бу дөньяның, галәмнең Раббысы бар, ул Аллаһ. Аннары Ихлас сүрәсендә Аллаһ Тәгалә үзе турында әйтә: "Әгъуду биллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул хуаллаһу ахад." Әйт син Аллаһ бер. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзе турында мәгълүмат бирә үзенең китабында. Аллаһ бер ди, 2 дә, 3 дә түгел, 5 дә түгел, бер ди. Аллаһу самад. Аллаһ мәңге. Нәрсә дигән сүз мәңге? Аның башлангычы юк, аның ахыры юк. Безнең башлангычыбыз бар, безнең ахырыбыз бар, Аллаһ Тәгаләнеке юк. Һәм Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел, без Аллаһка мохтаҗ. Аллаһ Тәгалә ашамый, Аллаһ Тәгалә йокламый, Аллаһ Тәгалә ичмий, Аллаһ Тәгалә иләнмий, ул андый нәрсәләргә мохтаҗ түгел. Ләм ялид ва ләм юлад. Аллаһ Тәгалә тумады һәм тудырмады ди. Тумады дигән сүз, аның анасы юк, аның атасы юк, аның бабалары юк. Тудырмады дигән сүз, Аллаһ Тәгаләнең балалары юк, Аллаһ Тәгаләнең внуклары юк. Кай вакытны ишетергә туры килә, әби бабай буламы, или әти-әни буламы, үзенең внукларын буламы, үзенең улларын буламы, өйрәтәләр Алла бабай дип. Имештер Аллаһ Тәгалә анда озын сакаллы бабай, өсте анда тояк тоткан, безгә карап утыра, креслога утырып инде. Ана нур чыга. Бу рөшәкмеше дөрес представление түгел Аллаһ турында. Аллаһ Тәгалә беренчедән бабай түгел, Аллаһ Тәгалә сакаллы түгел, Аллаһ Тәгалә кеше түгел. Менә Аллаһ Тәгалә ул үзеннән үзе бердән бер Аллаһ. Кеше белән аны сравнивать итәргә ярамый Аллаһ Тәгаләне. Чөнки Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лейса камислихи шайъун." Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә шамаган ди. Аллаһ Тәгаләгә бер нәрсә дә шамаган. Һәм шулай без бу дөньяда Аллаһны күрә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безнең күздән яшерде. Күрә алмыйбыз Аллаһ Субханаһу Тәгаләне. Коръәндә килә мисал. Аллаһ Тәгалә Муса пәйгамбәрне китерә. Муса пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткән. "Я Раббым, Алла үзеңне миңа күрсәт" дип. Аллаһ Тәгалә әйткән, "Кара тауга" ди. Әгәр тау үзен урында калса ди, син мине күрәсең ди, калмаса ди, син мине күрмәссең ди.
Аллаһ Тәгалә үзеннән бер нур ачты, шушы тауга төште, тау юкка чыкты, Муса пәйгамбәр аңны югалтты. Яндар Муса пәйгамбәр аңына килгәч, Аллаһтан гафу сорады. Шушы аят безгә дәлил булып тора, без Аллаһ Тәгаләне без дөньяда күрә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә берничә пәрдә куеп үзеннән саклый. Әгәр дә пәрдә куймаган булса, ул дөнья янып бетәри аны энергиясеннән. Без кояшка карый алмыйбыз. Без сварочный аппаратка карый алмыйбыз күзебез белән. Ничек без Аллаһ Тәгаләне күрә алабыз бу дөньяда? Юк, без Аллаһ Тәгаләне бу дөньяда күрә алмыйбыз. Әмма Аллаһ белән сөйләшә алабыз намазда. Аллаһ белән сөйләшә алабыз Коръән укыганда. Аллаһ белән сөйләшә алабыз зикр тасбих әйткәндә, без Аллаһ белән сөйләшәбез. Аллаһ Тәгалә безгә шуңар җавап бирә. Җавап бирә. Әмма без аны ишетмибез. Аллаһ Тәгалә кайда дигәндә, Аллаһ Субхану Тәгалә баракка китерде 7 кат күк. Менә без бу йолдызларны күрәбез, ә ул беренче күк кенә. Күпме йолдызлар бар анда? Кояш та шул бер йолдыз булып тора. Кояш белән җирне чагыштырганда, ул алманы, менә җир шары алма кебек, а кояш ул менә бу җир шар кебек, менә шундый масштаб бирелә. Мондый кояшлар кебек йолдызлар миллиард анда. Бөтенесе Аллаһ Субхану Тәгалә баракка китергән. Менә бу шушындый күп итеп йолдызлар беренче күк кенә әле бу санала икән. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, беренче күктән соң башлана икенче күк ди, өченче, дүртенче, бишенче, алтынчы, җиденче ди. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Тәбәрәк сүрәсендә, 7 кат күкне мин баракка китердем ди. 7 кат күк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, менә шушындый зур күк беренче, икенче күк белән чагыштырганда ди, bir йөзек, bir балдак шүлгә аткан кебек кенә ди. Анда икенче күк, өченче күк белән чагыштырганда, нәкъ шулай бармакка китерген йөзек шүл белән чагыштырган кебек ди. Бөтенесе 7 кат күк Аллаһ Тәгаләнең кулына сыя. 7нче күктән соң башлана Аль-Курси. Курсиюху самавати вал ард, Аллаһ Тәгалә әйтә. Без аны Аятул Курсида укыйбыз. Аллаһ Тәгаләнең курсие бөтен күкләрне һәм җирне чыгап алган дигән. Ягъни курси нәрсә дигән сүз? Бу Аллаһ Тәгаләнең беренче тахты. Тахт ул патшалары кебек түгел, ул башкача. Шушы Аль-Курсидан соң башлана су, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Су өстендә Аль-Гарш, Аллаһ Тәгаләнең тахты. Менә шушы Аль-Гаршны Аллаһ Тәгаләнең тахты 7 фәрештә йөртә ди. Шушы фәрештәләрнең зурлыгы ди, кулактан алып җилкәгә хәтле кош 500 ел оча ди. Менә шундый зур фәрештәләр Аллаһ Тәгаләнең тахтын йөртәләр икән. Кыямәт көне аны алып килерләр. Аль-Гарштан өстенрәк Аллаһ Тәгалә үзе заты белән. Аллаһ Тәгалә каршында бөтен мәхлукат, ягъни бөтен дөнья, бөтен галәм безнең кулыбызда гаршиш бертеге ничек кечкенә, Аллаһ каршында да менә шушындый галәм шу хәтле кечкенә икән. Менә без шундый биек Аллаһ Субхану Тәгаләгә табынабыз, намазлар укыйбыз, ураза тотабыз, хаҗ кылабыз. Кем өчен? Аллаһ ризалыгы өчен. Кайчан без Аллаһ Тәгаләне күрә алабыз? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кыямәт көндә ди, һәм иҗмахта ди. Кыямәт көндә без Аллаһ каршына баскач, үлгәннән соң Аллаһ Тәгалә безне терелтә. Дөнья бетәчәк. Дөнья беткәч, бөтен әйбер үлеп бетәчәк. Дөнья бетү турында Коръәндә күп аятларда килә, күп хадисләрдә килә. Әмма кайчан дөнья кайчан бетә, без аны белмибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, мин генә аны беләм ди. Мин генә аны беләм ди. Әмма без уже ахыргы заманда яшибез. Бәлки узак калмагандыр. Шулай Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, үлүгез ди сезнең ди, уже кичкенә кыямәт ди. Аллаһ Тәгалә бөтенне безне чыгара кыямәт көндә. Кабердән чыгабыз. Аллаһ Тәгалә каршына басабыз. Кабердән чыккач безне 3 имтихан көтә. Беренче имтихан безгә гамәл дәфтәрен бирәләр. Ягъни уң якта, сул якта безнең фәрештәләр язып алар безнең гамәлләребезне Коръәндә ул килә. Нинди генә сүз әйтмәсен ди кеше, фәрештәләр уң якка язамы, яисә сул якка язамы? Изге сүз әйтте, яхшы сүз әйтте, уң якка яздылар. Сүгенде икән, или начар сүз әйтте икән, сул якка язалар. Шушы гамәл дәфтәрен безгә аны кыямәт көндә бирәләр. Аллаһ Тәгалә әйтә, алдан бирелсә ди, уң яктан бирелсә ди, бу иҗмахта ди. Әгәр сул яктан бирелсә ди гамәл дәфтәре, арттан бирелсә ди, бу тамукта ди. Шушы гамәл дәфтәрен көткәндә кеше бик каты дулкынланып торыр икән. Переживать итеп торыр, кайсы яктан миңа гамәл дәфтәрен бирерләр микән дип. Икенче имтихан безне көтә, анда безнең гамәлләребезне үлчәүгә куялар. Әйттек инде, уң якта изге гамәлләр язалар, сул якта начар гамәлләрне язалар. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтә, изгелекләр күбрәк булса ди, бу иҗмахта ди.
Әгәр дә начарлыклар күбрәк булса ди, бу тамукта ди. Ишенче имтихан безнең көтә сират күперен үтү. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, сират күпере ди, бу шәштән дә нишкә ди, кылычтан да үткенрәк ди. Шушы сират күперен без үтә алабыз үзебезнең изелекләр белән генә, дип килә хадистә. Ул сират күпере җирдән җәннәткә сузылган, аста тамуклар кала. Тамук кала инде. Шушы сират күперен үткәч, башлана тагын бер күпер Әл-Кантара дигән. Шунда мусламаннар бер-берсе белән бахилләшәләр. Кем кемгә нинди зыян китерде. Әгәр дә ул акча урлады икән, ул аны изелекләр белән кайтарачак теге дөньяда. Гынахлар белән, изелекләр белән анда шундый валюта була инде. Әгәр дә гайбәтен сөйләгән булса, әгәр дә аны суккан булса, рәнҗеткән булса, теге дөньяда бер-берсе белән бахилләшү була. Хәтта Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, хайваннар арасында да була ди. Хайваннарның гынахлары булмаса да, аларның арасында да була бахилләшү ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә иң гадел зат, 100% гаделлек булсын өчен Аллаһ Тәгалә теге дөньяда аны үзенең гаделлеген итәчәк. Мүгезсез сарык ди, мүгезле сарыктан уч алачак ди, даже хатта килә анда. Шуннан соңына анда яисә иҗмах, яисә тамуг инде. Дөньяда кеше нәрсә заслужить итәчәк иншаллах. Инде Аллаһ Субханаһу Тәгалә безгә инде үзенең яраткан җәннәтләр насыйп әйләсен, безнең гөнаһларыбызны кичерсен, безнең тамуг азаплардан сакласын. Субханака ва бихамдик, ашһаду ва ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк, вассамиу дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على خير منك ولمات إنك أموات وارحمنا ومعهم واشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى